18 сентябрь сайлау көнне көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләренең чираттагысы узды. Иртән үк энергетик мәдәният йорты каршындагы мәйданда сәүдә рәтләре эшли башлады. Зәйләргә авыл хуҗалыгы товарлар җитештерүчеләре, фермерлар, шәхси хуҗалыклар үз продукцияләрен тәкъдим итте. Суган бәрәңге белән сату итүчеләр янында субый чират төзелде. Лук купили, мало урожая нынче. Засуха, воды мало в огородах, и поэтому, ой, извините, пожалуйста, я тороплюсь. А почем купили? По 25, я считаю, что это нормально. В магазинах, наверное, вообще дороже будет. Сегодня выбор хороший, нормальный, вот стоим. Погода не очень, конечно, нормально. Мне вот нравится. Лук в 2 местах, морковь, наверное, будет. Ит, сөт, кошкот продуктлары, балык, бал, ипи күмәш эшләнмәләре, йомырка, яшелчә, җиләк җимештә шактый иде. Район башлыгы Разиф Кәримов иртән үк ярминкәдә сәүдә рәтләре буйлап йөрде. Район җитәкчелеге азык-төлек, яшелчә бәяләрен, ассортимент китерүлеген күз уңында тота. Шунысы игътибарга лаек, ярминкәдә быел да волонтерлар әби-апаларга булышлык күрсәтте. Доброй традиции, что Өлкәннәр азык-төлеген волонтерлар үйләренә кадәр алып барыша ди Ростислав Аладышкин. Резиме Кашапова, Денис Ипатов, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.